Hayırlı gün muhterem televizyon karavuşçular. Гадәттәгечә бүген дә җомга иртәсендә сезнең белән эфирда мин Миңназыйм Сәфәр булырмын. Татарның башка телләргә тәгаен генә тәрҗемә итеп булмый торган моң дигән төшенчәсе бар. Гадәттә аны җырга карата кулланабыз. Моңлы җыр, моңлы көй, моңлы җырчы. Баксаң, талантлы татар рәссамының помаласы кагылган картиналары да моңлы була ала икән. Әйе, аның күңеле әсир итә торган халык бизәкләре төшерелгән картиналар гына түгел, татар йөзле портретлары, натюрмортлары, табигать күренешләре дә моң белән өйрәтелгән. Моңлы халык рәссамын без бүген студиягә кунак итеп чакырдык. Müdәррис Мөхиддин улы Минхаҗев 1953 елның 13 октябрендә Саба районы Шәмәрдән авылында туган. Ижевск дәүләт университетының сәнгать графика факультетын тәмамлаганнан соң Татарстанның Арча районы мәдәният йорты каршындагы сәнгать остаханәсендә бизәүче рәссам булып эшли. 1978 елдан Түбән Камада сынлы сәнгать студиясында балаларны рәсем сәнгате серләренә өйрәтә. 20 ел эчендә шәһәр бизәлешенә зур өлеш кертә. Татар милли бизәкләрен монументаль бизәлештә куллана башлый. Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы. 1998-2017 елларда Лениногорск шәһәрендә яши, үз стилен булдырган рәссам булып таныла. Бер үк вакытта Татарстан рәссамнар берлегенең көньяк-көнчыгыш төбәге бүлекчәсенә җитәкчелек итә. 2017 елдан Казанда яши. Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, халык рәссамы. Хәерле көн, Müdәррис әфәнде. Хәерле көн. Менә без иҗат кешеләре турында сөйләгәндә, алар белән әңгәмә корганда, сезнең нәселегездә җырчылар бар имы, гармунчылар бар имы дип сорарга яратабыз. Менә сезнең дә рәссам булып китүегезгә нәрсә тәргиш булды? Чөнки һәр кешенең авыл җирендәге бала, авыл баласы трас алып кына помала тотып рәсем ясый башламагандыр бит инде. Әйе, мин бу турыда еш уйлыйм. Менә мәсәлән, бишектәге бала, мин инде Müdәррис ята бишектә, мин күзне ачуга бишекне шилтәр белән каплап куйганнар. Чыбылдык. Әйе. Шушы матур шилтәрне менә мин күреп, инде күз нурлары иркәләнгәндер. Аннан соң минем әниемнең үрелеп, мине имзергә дип кулын сузгачны, аның менә бу матур күкрәкчәләре, теге бизәкле, татар бизәкле, аның нурлы йөзе, аның башында калфаклары әлбәттә мине куандыргандыр. Һәм инде бер үсәтешкәч, бишектән баш күренгәченнән кышкы тәрәзәдәге бизәкләр миңа шундый бер сихри дөньяны күрсәтә иде. Ул иртә белән таң атканда тыштан зәңгәр сук булып күренә, моннан и яктысыннан ул җылы төсләр белән соклана идем, кара әлем әйтәм, нинди тәрәзәдә нинди матур бизәкләр дип. Инде бишектән әзрәк атка төшкәчнән күрә идем бизәкле читекләрне, әниемнең читекләрен. Менә мин бизәк арасында үскәнмен. Һәм инде әлбәттә birinci rəsmni min күмер белән пишнең арткы ягына ясаган идем. Анда әнидән яхшы гына рәктәм, ләкин әти бер сүз әйтмәде. Менә беренче дәрес шул. Һәм инде әти минем менә атны ничектер ул рәссам түгел, ул балта остасы иде. Атны киендерәдер, менә тәгәрмәчләрен ясап. Аның теге сиртмәле арбалары әлдә менә кешеләр чырларда Мөхиддиннән ясадырга иде дип сораучылар бар. Менә атның бөтен әйберен ясыйдыр үзе әти. Дуалар. Үз кулы белән тәгәрмәчләрне ясарга бик авыр бит, аның теге колакларын куярга кирәк. Һәм инде атны менә төрле истәндә ясый белә, теге чөнки печән өстендә кайткачна атны күреп йөргән истән, яннан менә әти атны ясый беләдер. Мин шуңа шаккат ул бөтен әйбер ясамыйдыр. Менә атны мин шунда шулай ясаганда әти килеп атның теге тоякларын төзәтәдер. Менә беренче дәрес әтидән булган. Менә шул. Моторлыкка омтылу, аны күрү, аны күрә белү. Әлбәттә, әлбәттә. Менә моң дип әйттек, аны белгечләр генә түгел, гадәти тамашачы да сезнең әсәрләрегездәге моңны күңеленә сизеп ала, күңеле сизеп ала. Менә бу моң каян килгән дип уйлыйсыз сез? Бу сез иртә ятим калуданмы бу, яки башка сәбәптән, нәрсәдән? Менә ул турыда мин еш уйланам. Минем әни 30 яшьтә китеп барган икән. 4 баланы калдырып, берсеннән берсе кичкенә миңа 3 яшь önüme 2 aylık bala bitin яңа туган. Ләкин мин ятим итеп үзне сизмәдем дә. Менә безнең әтинең әнисе, әтинең ние була бит инде. Минем әнинең әнисе әтигә димләгән. Кайнанасы. Димләгән хатынлыкка кешене
Безгә әни эзләгән булган. Менә шу Үзенең кызын алыштырырлык кешедә. Айе, менә шаккатам, менә мин бит бөтенләй җыр телле шигъриятне яратам, биргә дә менә мине бер кеше дә әйтмәс ятим дип үскән бала дип. Чөнки әни менә мин инде әни дип әйтәм, чөнки үземнең әнине бөтенләй хәтерләмәгәч, әни өйрәтте зурларны зурларга, кешеләрне кеше итәргә. Ул сөйлидер, мин дә бишек кайтып күргән менә бездә Шәмәрдәндә ничектер ипигә чират тие. Менә аны пешерә алмадылар. Менә чират иртә белән чыгып баса, арып талып 5-6 ипине әни күтәреп кайта иде. Мин инде уйлыйм, әйтәм, камыр басып пешерүләре җиңелрәк түгел микән дип тә юк инде. Чөнки сыер, сарык, авзартылы мал. Эш җитәрлек. Без 4 бала әнидән тагын 2 балабыз, әбибез дә тора иде. Менә эштән туймас, зарланмас. Менә шундый кеше булып чыкты безнең әни. Әтием инде рух ныклыгы миңа бирде. Әтидән мин алдым җыр теллелек, кешеләрне яратырга, аралашырга. Әни инде менә эшкә өйрәтте, шадан булырга, түзәргә. Менә шулай иттереп, үскән саен ничектер матурлыкка омтылу булды. Мине Тукай дип әйтәләр. Мин сәер, мин шигырь язмыйм бит, ничектер теге ятим калганга микән, әллә теге түбәтә киеп йөгереп йөргәнгә микән. Тукай дип әйтәләр. Мин аны вакытна Тукайның укатлы егылып китеп, әле белмим дә балачага бит инде. Менә хәзер карыйм, менә ул машинага төшеннән мин инде кешегә елмаеп караганмын, теге авызны ачып. Яшерен батыр түгел, галстук таккан кешене күрсәм, кичкенә вакытта инде ул миңа зур начальник кебек тоеладыр. Менә шулай иттереп, үстек матур иттереп, эш белән Монга килгәндә мин бик ярата идем җырларны, тыңла халык җырларын. Менә мәҗлестә безнең идәгел җырлар җырлыйлар. Шаршы артына качып гел тыңлыйдыр, чыгарга ярамый, чөнки безгә ни үҗәтләп биргән. Үзенең урынны белергә кирәк. Әлбәттә, менә шундый матур иттереп җырлыйлар. Безнең урамы белән керәшеннәр, менә кызыгайбер, мин шу хәтле керәшен җырларын кичкенәдән. Халык җырлары бит инде алар борынгыдан килгән. Әлбәттә, алар дип куялар, шулай матур иттереп. Мануга фаның тавышы бер төрле, Марҗия фаныкы бер төрле. Менә шулай иттереп үстек, аннан соң нишәптер мине Марҗия апа гел улым ди, мәтәм тегендә Ринат бит инде аны улым дими, тегендә Данис аны да улым дими. Менә әни мәрхүм үлгәндә кич белән бит керәләр, мәйит янына утырырга бит инде. Сакларга. Вот. Мәтәм Марҗия апа нишәп син мине улым дисең? Син белмисең моны ди. Әниң бит бик каты ширләде ди, сөте тәмсезләнде ди. Сез башыгызны бурадыр егы шиткә ди. Минем ди, Оля минем классташ, күрше. Яшти, шу хәтле шибәр кыз бала, берсенә ди Оля утыртам ди, берсенә ди син утыртам ди, шоп имәдер икегә җитә ди. Димәк мин менә бу керәшен халкын моңын яратуга, җырын яратуга миңа иңен. Анасы белән кергән. Әлбәттә. Ләкин татар җырларын инде мин тора бара, менә бу теге карурманнарны аны инде әзрәк менә үсә башлагач кына аңлый башладым, озын көйләрне. Дөрес әфәнде, менә шуңа турыда ул сезнең картиналарны караганда җыр шикелле. Менә бигрәк тә милли бизәкләр шигырелгән, сурәтләнгән картиналарга караганда менә ул аерым бер җыр шикелле үрелеп бара. Анан аерылып булмый, аны тыңлап бетерәсе килә шикелле. Менә кайлардан уйлап чыгарасызмы саны? Казып чыгарасызмы ул милли бизәкләрне? Ул милли бизәкләр бит сезнең күңелегездә әйтәм шул җыр шикелле. Рәхмәт, менә җыр дигәннән, менә кайда гына йөрсәк тә, без инде армияларда булдык бит инде иратлар. Татар җыр миңа куялар, товарищ сержант, тыңлагызлар Казан сөйли дип. Җырны алар абайлар да миңа барып куялар. Татар җыры икәнен ярылып ята, менә бу минизмнар белән, менә бу бурмалар белән. Һәм инде татар орнаментында мин аны ныклап өйрәндем. Анда да бар, безгә генә хас бизәкләр бар. Ул җырда теге моң белән үрелеп барса, монда мин кайбер җирдә төс белән ашып бирәм, катыра җитер буялар белән, кайбер җирдә ул үзелеп китә. Менә шулай итеп, үзенә күрә бер шундый теге музыкаль линиялар хасил була. Һәм ул җыр кебек бурмаланып, үзенә күрә бер шундый бизәк хасил итә. Рәссамга илһам килү шартмы? Мәҗбүриме? Менә күп язучылар әйтәләр, менә илһам килми әле, илһамның килгән вакыты диләр. Менә рәссамнар ничек? Юк, илһамны китеп торган юк бер кашанда, чөнки кичкенәдән эшләп үскән кеше буларак. Күңелгә сиңгән ул илһамсыз име? Күңелгә сиңгән һәм эш барышында ул инде кирп китәсең үзеңнән үзең. Мин мәсәлән эшкә киләм, сәгать 6-да киләм дә шишенеп атам, эш киемнәрен киям, минем теге шорты ул буяу каткан, аны салып куйсаң, ул басып тора шулай. Чиста ул үзе. Аны идәгеләр профессиональ кием инде бу, эме? Шулай, шуны киям дә
эшкә тынам, әлбәттә, һәр вакыт миндә радио, телевизор минем шиткә тарта кине. Менә бу экраннар әҗер тыңлыйм. Шулай итеп, менә бу минем көтеп алган, гомер буе көткән хыялым, рәссамның эшкә килеп, менә картинага килеп баста инде. Бу бит әкият бит инде. Менә әлек мин бит укыта идем, миңа укытырга кирәк 2,5 ставка гаиләне туры өчен. Аннан соң ял көннәрендә, шимбә көннәрендә стеналарга, диварларга рәсем төшерәм. Бер минут та вакытым юк. Менә инде хәзерге вакытта бер 25 ел мин менә ирекле рәссам, эшкә киләм, шулай рәхәтләнеп шәйләр җибәргән мәгълүм тәмин иттереп, сөт белән эшли башлыйм, кайтам кичке 9-да, өйдә булырга тиеш, чөнки миннән башка гаиләбез инде көтә бит, мин инде аларны борчымас өчен жүгерәм инде авына өйгә. Чөнки дисциплина булырга тиеш бит. Булырга тиеш. Яннары соң менә әйткән рәссамнар аракы эшләр фәлән юк. Менә чын иҗат, зур иҗат ул кабул итмәгән дәйверне, исерек башларны дигәндә, монда аяк акыл белән дә эшләсәң дә тамаңа килә. Монда визжермыңны эзләнергә кирәк. Профессионал эш, ул бик җитди эш. Ул теге үзешчән рәссамнар безнең бар, алар өчен ул бәлки җиңел генәдер. Кәсеп шикелле генә. Кәсеп шикелле. Монда тудырга кирәк, менә шуны кешене менә куандыра торган. Менә хәзерге заманда миңа әйттеләр, куандырып булмый кешене дип. Кеше куана белә, шаккаты да белә. Куандыра белсәң, куаналар. Ихласны күрә, рәсмендә ихласны күрә. Хәле ди. Менә зур шәрмитерларны акасы киндердә ясаучы булмаган икән. Хотя безнең тарихыбыз, сәнгать тарихы күпкә әллә кайларга китә. Куялыкта чиккәннәр безнең матур иттереп, ашалыкларда булган, әмма ләкин киндердә теге калын буяулар белән мин шаккаттым. Каралым әйтәм, Ходай Тәгалә миңа ничек тапкан үземнекен, татарныкын. Шуннан да үзегезнең стилегез бит бу сезнең, әйе? Әлбәттә. Мин аны элек сәнгатькә санамыйдым, бизекләрне яратканым әллә каян күренә. Мин аны ясыйм да, теге нигә куядырым, шкафка шунда тизеп куям. Тора. Монда Казанга 2нче гимназия директоры минем якташым Камария Зинуровна мөдәрристе күргәзмә ясыйган ди гимназиядә ди. Мәтәм минем күргәзмәләрдә бит картиналар монда орнамент кына бар инде мәтәм. Айда ди тататлыкчыларша булыр. Илеп куйган бер зал гел орнаментлар, шуны сәнгать белгечләре күрделәр дә, каралы мөдәррис бу бүтәндә ния, бүтән мөхит. Шулай итеп мин хәзер аңар басым ясый башладым татар бизекләренә. Мөдәррис әфәнде, тагын бер сорау бар. Менә тарихта инде бик кешеләр арасында да үзләренең әсәрләрен яңадан үзгәртеп ясау яки төзәтү очраклары турында сөйлиләр. Менә ул фәлән кеше үзгәрткән икән, картиналарын килеп үзгәртә торган булган икән дип. Менә сезнең дә андый очракларыгыз булмадымы? Үзегез ясаган бар име? Иҗат кешесенә хас нәрсә? Бик күп. Менә кызык әйбер, кайсы вакытны картинаны әллә кайчан институтны бетергәченнән чыгарып, кара бу яхшы булган икән. Менә бу төшенә бит минем хәзер бу төшен бит аңлыйм, элек аңламаган, шуны алып тагын да камилләштерәсез. Әйе, менә икенче күз белән карыйсың. Күп рәсемнәрне алып, хатта киндерләрне тегеп зурайтам. Яскә күтәрәм, тагын картина 2 мәртәбә зурайтып, шулардан үстереп җибәрәм хәзер. Аны төгәлләргә кирәк, матур иттереп. Шуңа күрә нык ярдәм итә менә шушы булган эшләрне яңадан карап, аны камилләштерү. Ул бар. Аны бит инде Репинда күргәзмәгә элеп куйгачыннан барып шунда рәсемен төзәтә башлаган. Анда бу юллар түгел, аны ачылганалар. Күргәзмә ачылырга 2 сәгать калган, ул кырып тискенә буй. Чөнки ерактан күренә. Үзгәртә. Камилләштерә. Камилләштерә. Шиге юк инде үзебез беләбез, име? Иҗат кешеләре. Шулай. Сезнең күргәзмәләрегез Казанда гына түгел, Татарстан шәһәрләрендә генә түгел, Россия төбәкләрендә, Россия шәһәрләрендә дә күп оештырылган дип беләм мин. Сезнең турында өйрәнгәндә. Менә бу күргәзмәләрне караучылар арасында яки оешмалар, яки кешеләр сезнең эшләрегезне алырга теләүчеләр байтак бармы? Чөнки ул бит теге Кытайчы потребы гына түгел, менә фәлән тәңкә сатып алдым да, ул бит иҗат әсәре. Дөрес, күп кеше рәсем сәнгатен аңламый, аның бәясен без беләбез, ипинең бәясен беләбез без. Без мәсәлән, мөдәрҗинең сукалгач тарифка бирәбез аны. Таксысы бар иде. Таксы бар, таксының фәлән Сабага кайтасың, бер төрле белән Лениногорскка, бер төрле дигән күп кеше аңлап бетермәй. Мин дә шулай, менә бер дустым композитор җырчы ниди шигырь ягында бер җырны сорадылар язарга. Ну, ул вакытны 25 мең акча, каралы шушы бер җырга 25 мең дип тегеләр шаккатылар. Мин хәзер аңлыйм, бу әзбәя булган. Чөнки җырны аны аранжировать итеп, аны әле үзе дә җырлый, кигә салган кеше белми бәясен. Шуңа күрә мин менә туганнарым тыңлатыргандыр. Мин туганнарга картиналарны теге бүлеккә әйтәм. Дусларга да бүлеккә әйтәм. Аллай сатып алу ул күп кеше аңламый. Шуңа алар алдында теге
уйламасыннар начар теге акчасын гына эшли дип. Шуңа күрә бүләк итәргә рәхәт. Бойлар, bizim bir tane boy katlam da var. Onlar ничек карыйлар? Кстати, бойлар, сүзегезне бүлдем, бойлар дигәннән төрлесен менә хәк күрәм. Халыкта күп сөйләм калган, үзебезнең рәсемнәр бойлар акчаны саный беләләр, алар кысынкы. Әмма ләкин араларында бар шундый кешеләр, менә йыгылып китеп, җанын бирә торган шушы сәнгатькә. Менә Яшерин Батырын түгел, Пензадан менә мине алып бардылар конгресс белән, шунда танышып киттем. Ринат дигән бер ул инде Рәсәй күләм танылган иганәче, зур бай, аның мәчетләр салдырган, зур бай инде шундый. Шул менә кичә очраштык, мин аны рәссамнар белән таныштырдым. И мине төшереп калдырганда, Мөдәррис абый ди, менә ди Файруза апага ди, садака 5000 ди. Бүтән кирәк, юк, бу бит Файруза апага ди, тормыш иптәшен әйтә инде. Мин бераз ашамадым бит. Син харышын ди, менә просто кеше сиңа менә шундый садака. Тәшәккүр белдерә. Шаккатан бар андый кешеләр бар икән. Менә Аллаһта ул намазда ул әтә менә татарларыбыз өчен Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип эшли. Бар. Сезнең өчен бүген дә эш табыламы? Чөнки без әйтәбез бит инде рәссамнарның да бүген хәлләре бик үк җиңел түгел. Аларны аңлаучы бар, аңламаучы бар. Хакимият тарафыннан да у кадәр бик зур игътибар да бирелми дигән фикерләр дә ишетелә. Бүген дә эшегез бармы? Бу чыннан да инде бөтен рәссамнар борчылган сорау, без дәүләтебезнең намусында. Чөнки менә элек безгә заказлар бар иде, менә мәсәлән 2 ноябрь көнне biz инде аны бер айдан эшли башлыйбыз, көнтен безгә зур акчалар эләгәдер инде 9 майларга бик күп бәйрәмнәргә заказлар күп иде. Машиналарны визирик инде шундый дизайнер кебек аны уйлап. Әмма ләкин менә хәзерге вакытта акчага карамыйбыз. Менә шәхсән минем гаиләм, минем белгән дусларым, без берләшеп рәссамнар белән кайтабыз районнарга. Шунда 15 көн эшләп, бүләк итеп калдырабыз 30-ар, 20-шар картина. Менә мәсәлән Шистада безнең инде 200 картина бүләк ителде. Мин хәзер уйлыйм, ниндер яхшылык эшләр өчен, файда китерер өчен бай булу кирәк түгел икән, менә күңелең бай булу кирәк. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип, менә хәзер безнең бик күп җирләрдә галереяларыбыз бар. Халык күтәреп ала. Менә рәхмәт безнең шушы шәһәрләребезнең главалары дип әйтик, менә шәһәр башлыкларыбызга, район рәхмәт, алар безне беләләр, чакыралар. Менә хәзер инде без теге менә Татарстан рәссамнар берлеген хәзер таныйлар һәм чакыру да без. Минем өйгә дә кайтып кергәнем Яшерин Батырын түгел, мин рәхмәт. Җитәрлек димәкче буласыз. Эш бик күп. Менә эшләргә кирәк икән. Ихласларга кирәк. Булсын дип. Булсын, исән сау булып торырга кирәк һәм эштә табылып торсын, шулай бит. Амин. Кызганча каршы тапшыруыбыз азагына якынлашты, без маршрут постуларына күчәбез сез белән. Сезнең төп сыйфатыгыз аңлашылды инде монда, әйме? Әйтеп кенә куйыгыз, алар төп сыйфатыгыз. Төп сыйфатым менә кем белә ул ихласлык. Иң зур җитешсезлегегез? Кабалану, менә ашыгу. Дөнья менә ничектер Өлгергә тырышу, нинди хәл ул? Яраткан шөгылегез бармы тагын рәсемнән башка, картиналардан Мин башка? менә Файруза белән кич белән эштән кайткач, шу хәтле чыгып ирисем килә, сирәк мерәк идән чыга, менә аның белән култыклашып, җитәкләшеп, менә шулай эштән соң урамнан йөрүләре үзе бер рәхәтлек. Оныкларыбыз. Ләкин сирәгеләгә инде ул. Сирәгеләгә мин аннан кисрәм инде, мәтәм, минем белән яшәргә урдыр инде. Юк дип ул инде мине гел шулай рухны күтәрә. Андырып торайым. Рәхмәт. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Минем өчен менә шушы менә безнең гаиләбез бар, оныкларыбыз бар, балаларыбыз, улларыбыз. Менә шулар исән сау булып, шулар матур яшәсәләр, дөрес яшәсәләр, миңа калса иң зур бәхет менә шул минем өчен шәхсән. Амин, шулай булсын, шулай яшәргә язсын, куанып, үзегез әйтмешли, башкаларны куандырып яшәгән насыйп булсын. Бик зур рәхмәт ихлас җавапларыгыз өчен. Бүгенге кунагыбыз Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис Минхажев шикелле халкыбызның моңын тоеп, аны үзебезчә баетып яшәгән насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.